Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Тагын 16 шәһәрдәшебездә коронавирус табылды. Пандемия аркасында күп кенә чаралар һаман кичектерелгән. Подъездларда пычрак, коммуналчылар инкар итә. Зәбистәсендә яшәүчеләр кайнар элемтә телефонына мөрәҗәгать итте. Ялларга бай җәй айы. Өстәмә яллар нинди хөрмәттән кертелә? COVID-19 диагнозы 16 шәһәрдәшебездә расланган авыручыларның гомуми саны 532-ге җитте. Татарстанда соңгы тәүлек эчендә авыруның 51 яңа очрагы ачыкланган. 18 пациент хастаханәдә, 33 кешедә авыру җиңел яки симптомсыз формада үтә. Алар өйдә дәвалана. Барлык очраклар да элемтәдә тору сәбәпле. Татарстанда зарарланган кешеләрнең гомуми саны 3402. Барлыгы 3130 кеше сәламәтләнде. Шуларның 139-ы соңгы тәүлек эчендә. Шикләүләрне йомшарттылар. Татарстанда 5 июньнән башлап чиркәүләргә һәм мәчетләргә керү рөхсәт ителә. Айдан артык дини биналар шәһәрдәшләребезне кабул итмәде. Бу коронавирус пандемиясы белән бәйле. Хәзер чиркәүләргә һәм мәчетләргә йөрергә ярый, әмма билгеле бер шартларны үтәгәндә генә. Лилия Гатина теманы дәвам итә. Гыйбадәтләр вакытында дистанцияны үтәү төп шарт 4 квадрат метрга бер кеше булуы гына рөхсәт ителә. Шулай ук бина эченә сыймаганнар өчен гыйбадәтне урамда уку мөмкинлеге дә бар. В храмах и на прилегающей территории будет разнесена разметка, чтобы люди могли знать, куда надо будет встать. Перчаточно-масочный режим действует, то есть, соответственно, придя в храм, вы должны быть и в перчатках, и в маске. То есть это все есть, это все существует. Без перчаток, без масок может быть только священнослужитель, который ведет богослужение. Чиркәүгә яки мәчеткә эләгә алмаган шәһәрдәшләр өчен гыйбадәттән аудио һәм видео трансляция оештырылачак. Шәһәрдәшләрне кабул итүгә шулай ук мәчетләрдә әзерләнә. Бу инде беренче хәбәр килгән кеше инде маскадан һәм перчаткадан булырга тиеш һәм үзенең шәхси намазлыгы менә 3 айдыр катгый рәвештә үткәрергә тиеш. Килгән һәрбер кеше маскадан, перчаткадан һәм шәхси намазлык белән килә. Аннан инде мәчет эченә кергәч, тагын шундый шартлар бар, анда 4 квадрат метрга бер кеше булырга тиеш яки беләнде. Мәчет һәм чиркәү вәкилләре 65 яшьтән өлкәнрәк шәһәрдәшләребезне дини биналарга йөрүдән вакытлыча тыюларын сорый. Лилия Гатина, Сергей Кищенко, Яңалыклар. Гадәттәгечә җәйнең беренче көнендә Чаллыда пляж сезоны ачыла иде, әмма бу ел барыннан да аерылып тора. Пляжларны тикшерү соңрак вакытка күчерелде. Мондый үзгәрешләр коронавирус пандемиясы белән бәйле. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Җәмәгать урыннарына йөрүдән баш тарту киңәшләренә карамастан шәһәрдәшләр иссе ял көннәрендә пляжларда ял иттеләр. Табиев яр буенда гына да 150-гә якын кеше җыелган иде. Әмма мондай җыелулар күңелсез нәтиҗәләргә китергә мөмкин. Пляжлар әле файдалануга тапшырылмаган, аларда коткаручылар тормый. Шуңа да карамастан сандалия барлык тикшерүләргә тулысынча әзер. Бирдә күлнең төбен чистартканнар, территорияны җыештырганнар һәм шезлонгларның санын киметкәннәр. Элек пляжда 400-гә якын ятак булса, хәзер алар нибары 200 генә калган. Будут всякие дезинфицирующие мероприятия проводиться. Почистили дно, расставили лежаки. В этом году мы в 2 раза сократили их, расставили на безопасное расстояние друг от друга в связи с обстановкой. В принципе, готовы работать. Чаллыда барлыгы 5 рәсми пляж бар. Шәһәр пляжы, Радуга, Лесная сказка, Солнышко һәм Буревестник пляжлары. Шулай ук Габдулла Тукай яр буенда су янында ял итү урыны да бар. Хәзерге вакытта пляжлар һәм масса күләм ял итү урыннары ябык. Пляжларны техник тикшерү, санитар-эпидемиологик хәл яхшырганчыга кадәр күчерелгән. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллыда урлаулар һәм дистанцион мошенниклык саны арта. Полиция хезмәткәрләре алдау урлауның дистанцион төрләрен классик дип атыйлар. Җинаятьчеләр банк хезмәткәрләре исеменнән корбаннарына шалтыраткан, акчаны саклап калу тәкъдиме белән алар түләү карталары реквизитларын белеп, счеттагы акчаны урлаганнар. Теманы Эльвина Андрова дәвам итә. Хукук саклау органнары хезмәткәрләре телефоннан сөйләшү һәм интернеттан язышудан алынган мәгълүматның дөрестлегенә инанырга киңәш итә. Мошенниклар бөтенләй төрле кешеләр исеменнән җинаятьләрен кылырга мөмкин. Они могут представляться сотрудниками правоохранительных органов, представителями операторов сотовой связи и банковских учреждений, знакомыми и даже вашими родственниками. Обязательно свяжитесь с теми, от чего имени действуют незнакомцы.
банк счетларының, карталарының реквизитларын һәм парольларын башкаларга хәбәр итәргә, таныш булмаган затларның счетларына һәм телефон номерларына акча күчерергә ярамый. Шуны истә тотарга кирәк, хукук бузучылар мошенник сайтлар яза ала яки интернет кибетләрнең рәсми сайтларының ялган күчермәләрен ясарга мөмкин. Оригиналь һәм ялган ресурсларның адресы нигездә бер генә символга аерылып тора. Хукук бузу очракларының тагын берсе велосипед урлау. Полиция хезмәткәрләре сүзләренә караганда, бу проблема ел саен велосезон ачылу белән барлыкка килә. Узган атнада Чаллыда 2 тәгәрмәчле транспорт урлауның 5 очрагы теркәлгән. Хукук саклау органнары хезмәткәрләре велосипедларны караучысыз калдырмагыз, аларны махсус йозаклар белән һәм бары тик махсус парковка урыннарында гына бикләп йөртегез дип кисәтә. Эльвина Андрова, Сергей Вильданов, Сергей Кищенко, яңалыклар. Подъездларда шүпшар, пычрак стеналар һәм баскычлар. Безнең кайнар элемтәге шундый проблема белән Зәп бистәсенең 15-18 йортында яшәүче ханым мөрәҗәгать итте. Аның сүзләренә караганда, подъездда коточкыч ис тора, җыештыруны айлар буе көтәргә туры килә. Пандемия чорында дезинфекция көн саен булырга тиеш. Хәбәрчебез урынга чыкты. Любовь Михайловна коммуналь счетларны вакытында түлим, тик тиешле хезмәтләр күрсәтелмиде. Шәһәрдәшебез сүзләренә караганда, ул идарәче компанияга берничә тапкыр мөрәҗәгать иткән, әмма нәтиҗәсез. Это уже длится на протяжении 2 лет. Ну как бы еще терпели все. Но сейчас ведь это эпидемия, да? Вся Россия борется, а мы вместо того, чтобы бороться, у нас как бы рассадник этой заразы. Это что это такое? Мы в чем провинились? Башка подъездларда да хәл охшаш. Биредә яшәүчеләр дымлы җыештыру 2 айга якын үткәрелгәне юк ди. Әмма идарәче компаниядә киресендә ышандыралар. Подъездларны җыештыру график нигезендә алып барыла диләр. Торакчылар аңлатып узганча 15-18 йортына өстәмә тикшерү үткәрелгән һәм хукук бузулар ачыкланмаган. Никаких нарушений по сухой уборке и санитарной обработке нами не выявлено, что подтверждает акт, в котором поставили свои подписи другие собственники квартир в данном подъезде. Идарәче компанияда җыештыруны 6 июньдә, киләсе тапкыр 20 июньдә башкарачаклар дип ышандырдылар. Әмма пандемия чорында айга 2 тапкыр дымлы җыештырудан тыш, көн саен йортларның беренче катлары да эшкәртелергә тиеш. Подъездларда җыештыру һәм дезинфекция үткәрү зарурилыгы турында шәһәр мэриясендә узган соңгы киңәшмәләрнең берсендә чираттагы тапкыр шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бариев искә төшерде. Подъездларны санитар эшкәртүнең булмавына шикаятне торак инспекциясына бирергә мөмкин. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Татар драма театрына исем уйлап тапы быел яңа бинага күчәчәк театрның иң яхшы исеменә бәйге игълан ителде. Аның үткәрү идеясын Татарстан мәдәният министры Ирада Әюпова тәкъдим итте. Ул май айында төзелеш эшләре белән танышты. Тулырак киләсе материалда. Конкурс 3 этапта үтә. Гаризалар 1 июньнән 15 июньгә кадәр кабул ителә. Жюри 23-нә кадәр караячак. 3 этапта 30 июньгә кадәр җиңүче сайланачак. Ул театр сезонына 2 кешелек абонемент белән бүләкләнәчәк. Тарих белән бәйле булсын. Исем генә уйлап чыгардым да, менә шуны җибәрим дип түгел. Чөнки безнең өчен бу бик мөһим әйбер. Ничек театрны атыйсың, ул инде безнең күп елларга ул безнең бренд булсын дип. Вариантларны шәһәрнең napchilny.ru адресы буенча урнашкан рәсми сайтында җибәрергә мөмкин. Исем театрның тарихын һәм үзенчәлекләрен чагылдырырга тиеш. Бер катнашучы иң күбе 5 исем тәкъдим итә ала. Бәйгенең беренче көнендә 73 гариза килгән. Шәһәрдәшләребез театрга Сөембикә, Роберт Миңнуллин, Хәсән Туфан һәм башкалар исемен бирергә яки аны Йоршаллы татар милли театр дип атарга тәкъдим итәләр. Гаризаларны 15 июньгә кадәр җибәрергә кирәк. Эльвина Андрова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Шәһәрдәшләребезне җәйге чорда өстәмә яллар көтә, алар 24 июньгә һәм 1 июльгә туры килә. Россия президенты Владимир Путин җиңүнең 75 елы уңаеннан парад һәм салют үткәрү турындагы буйрыкка кул куйды. Чара 24 июньдә планлаштырылган, 1 июльдә Конституцияга төзәтмәләр буенча гомум Россия тавыш бирү үткәрү сәбәпле ял көне булачак. Бу хакта Россия президенты матбугат секретаре Дмитрий Песков белдерде. Моннан тыш, ел саен 12 июньдә Россия көне билгеләп үтү сәбәпле шәһәрдәшләрне өстәмә ял көтә. Тагын бер өстәмә ял көне Татарстанлылар өчен 31 июль була. Бу көнне мөселманнар Корбан бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Бүгенгә шулар, мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. В питомнике «Березка» широчайший ассортимент плодово-ягодных и декоративных растений. Успей выбрать лучшее. Приезжай в питомник «Березка» 366 543.